Ноябрь айының 18 көне бүген календарда дуслар. Әкренләп көз фасылы кыш белән көрәшеп үз урынын тапшыра башлады. Беренче аппак карлар яуган чакта үзенең 2-5ле юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез, Югары Терешка авылында гомер кичерүче якташыбыз Мустафин Ринат Сабир улы каршылый. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны Насыровлар гаиләсе, бажасы Рафаил Сабирович, тормыш иптәше Наиля Сабировна гаиләләре белән котлыйлар. Кадерле киявебез, бажам, сине чын күңелдән күркәм юбилеең белән тәбрик итәбез. Гомеркәйләр агым судай узып тора. Еллар үткән саен без бер-беребезгә якын аягына барабыз. Чөнки син безнең горурлыгыбыз, таянычыбыз, ышанычыбыз. Кешегә күп кирәкми. Ачык йөз, киң күңел, аралашу, җылы мөгамәлә булса, шул җитә. Гомергә кешелекле, ярдәмчел, сабыр, итагатьле булдың. Сеңелем, балдызым белән матур гомер итеп, туганнарга, дусларга һәр чак ишегегез ачык, йөзегез якты. Безне ачык йөз белән каршы аласыз. 55 яшь, ул гомерләрнең көзгә авышкан иң тансык, иң куанычлы мәле генә әле. Алда алтын көзләре, аклыкка күмелгән кышлары бар. Алар да үз чиратында бәхет, шатлык куанычлары белән килсен. Туар таңнарың тыныч, гомерең бәхетле булсын. Синең йөзеңдәге бәхет чаткылары сүнмәсен. Туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы булсын. Киләчәктә дә пар канатың белән тигезлектә безне сөендереп, озак еллар бәхет шатлыкларга төренеп яшәсәгез иде. Балаларыгыз бары шатлыклар гына китерсен. Гаиләләребез белән аралашып, арабызга бернинди кеше сүзе, кеше күзе кертмичә яшигәле. 55-ң килеп, ишек каккач, мендем димә яшьнең түренә. Күңелеңдә булсын яшәү яме, гомер үтә диеп сүрелмә. Кыштай моңлы, чәчәктәй саф, болындай киң күңелең. Фәрештәләр саклап биртсен, озын булсын гомерең. Сәламәтлек, озын гомер язсын, гел көләч һәм яшь бул хәзергечә. Күңелең синең күтәренке булсын, сөенеп һәм сөендереп мең яшә. 55 сезнең бу сагада, акыл туплап аны кертәсез. Узсын әйдә, картайсыннар еллар, картаймасын бары күңелегез. Һәр чак шулай яшьлек дәрте сездә янып торсын җәйге учактай. Саулык, байлык, күп шатлыклар шиксез булсын язгы офыктай. Хөрмәтле Ринат Сабирович, юбилей тантанагыз котлы булсын. Бәхетле булып, алда да яшәгез. Әллә нигә күңел кәем тулды, туган көнем килеп җиткән бит. Бала чакта бик күңелле бәйрәм, юллар үткәч моңсу икән бит. Бераз моңсу гомер үткәнегә, бераз моңсу яшьлек киткәнегә. Туган көннәр бер артлы килеп, гомер дигән бизәк шиткәнегә. Бераз моңсу гомер үткәнегә, бераз моңсу яшьлек киткәнегә. Туган көннәр бер артлы килеп, гомер дигән бизәк шиткәнегә. Күпме котлау бүләкләрдә ява, туган көндә бәйрәм түрендә. Үткән елым гына моңсуланып, басып калды күңелем күгендә. Бераз моңсу гомер үткәнегә, бераз моңсу яшьлек киткәнегә. Туган көннәр бер артлы килеп, гомер дигән бизәк шиткәнегә. Шулай да зур өметләре белән
Каршылыйм мин гомер бәйрәмен. Яллар усса уссын üzülмәсен, тапланмасын гомер сөйләнен. Biraz моңсу гомер үткәнигә, biraz моңсу яшьлек киткәнигә. Туган көннәр бер-бер артлы килеп, гомер дигән бизәк шиккәнигә. Biraz моңсу гомер үткәнигә, biraz моңсу яшьлек киткәнигә. Туган көннәр бер-бер артлы килеп, гомер дигән бизәк шиккәнигә. Туган көннәр бер-бер артлы килеп, гомер дигән бизәк шиккәнигә. Гомер дигән бизәк шиккәнигә.